şeşek otas, şalarda şeşek otas, şalarda şeşek otas. Sinudur hani birine gel, birine gel, birine gel. Sonradır hadi verelim, birine gel, birine gel. Sonradır hadi verelim. Dostlar selam, biz Big Motor'ның яңа сезонын башлап җибәрәбез. Big Motor ул яшүсмерләр һәм яшьләрнең көндәлек образларына этник элементлар һәм татар милли кодын кертү турында проект. Без бу сезонда уникаль геройлар һәм образлар аша сезгә татар ДНК-сын тәкъдим итәбез. Сезне яхшы геройлар, матур йөзләр көтә. Бу чыгарылышны ахырына кадәр карагыз. Яңа сезонны без Вартази ресторанында башлап җибәрәбез. Вартазига килгәч, сез табигый матурлык мөхитенә эләгәсез. Бу ресторан искиткеч зәвыклы. Ул табигать, хайваннар дөньясын чагылдырган детальләр белән бизәлгән. Менюда җирле хуҗалыкларда үстерелгән продуктлар өстенлек итә. Сезгә мондагы искиткеч тәмле ризыклар һәм кыргый табигать белән әйләндереп алынган мөхит һичшиксез ошаячак. Бу ресторанда безнең тамашачылар өчен ташлама бар. Сез реклама кодын видео тасвирламасында таба алачак. Сезнең белән бүген мин стилист Галия Сафина, ә безнең чыгарылыш герое кыю һәм шибәр Мәрьям. Әйдәгез аның белән якынрак танышабыз. Барыгызга да сәлам. Мин Мәрьям Сабирова һәм миңа 13 яшь. Минем хоббиларым бию һәм җыр. Иң яраткан мультфильм персонажы Моана. Мин үземне аңа ошатам. Чөнки безнең кебек кыю, үҗәт һәм куркусыз кешеләрне эзләргә кирәк әле. Яраткан артистларым татарлардан ул әлбәттә минем әтием Дамир Сабиров, Элвин Грей, Ислам Калимуллин һәм Айдар Галимов. Руслардан ул Джонни һәм Сергей Лазарев. Чит илләрдән Корея һәм Америка артистлары. Иң яраткан ул Blackpink һәм BTS. Алар Кореядан. Америкадан бик күп. The Weeknd, Ariana Grande һәм башкалар. Әйтмим бөтенесен инде. Барыбызны берләштерә торган нәрсә авыр эш һәм сәхнәгә мәхәббәт. Мин сезгә бер сорашам. Мин үз концертларым турында хыялланам. Әгәр мин бида булса, ризык булсам, мин тәмле соуслы уттап пешкән балык булыр идем. Әгәр мин төз булсам, әлбәттә кара булыр идем. Әгәр дә сериал булсам, Türkiye киносыннан нәрсәдер, бәлки зимородок булыр идем. Тормыштагы иң матур нәрсә үз ризалыгыгыз өчен яшәү дип уйлыйм. Киемдә мин чалбар, куртка, джинсы, күлмәк кияргә яратам. Сәлам, мин Иделия. Мин визажист һәм прическалар буенча стилист. Бүгенге образ татар мәдәниятен заманлаштыруга багышлана. Бүгенге героебыз яшь йолдыз Мәрьям. Безнең образ әзер. Мин Мәрьямнең макияжын шәмәхәт исләр кулланып башкардым. Образына татар милли кызларына хас булган ике кичкенә тылым куштым. Бер яктан бу татар милли элементларын чагылдыра, икенче яктан хәзерге трендларга туры килә. Мәрьям, синең белән эшләү бик рәхәт булды. Рәхмәт. Biz Мәрьямгә 3 образ җыйдык. Хәзер беренче образны карап китәбез. Мәрьям, киләле яныма. Безнең менә шушындый матур образ килеп чыкты. Беренче образның нигезе иттереп без ак базовый күлмәк алдык һәм шушы образга без татар милли орнаменты белән бизәлгән корсет һәм алкалар куштык. Шулай ук сез бу образны үкчәсез туфли һәм тупас ботинка белән дә кия аласыз. Бу образ Мәрьямне романтик яктан ача һәм шулай ук ул аның кыю холкын дагын күрсәтә. Сез икенче образны карарга әзерме? Әзер булсагыз, мин Мәрьямне үз яныма чакырам. Мәрьямнең икенче образы ул көндәлек образ. Игътибар итеп карагыз әле, без монда нинди матур татар милли бизәкләрен, аксессуарларын кулландык. Һәм бу аксессуарлар монда урынлы һәм матур булып тора. Бу образның
Базысы итеп без ак рубашка һәм шундый удобный, уңайлы булган джинсы шалбар алдык. Шулай ук безнең көзге сезонда бик тә актуаль бомберлар. Бу образга шулай ук без бик матур бежевый төстәге бомбердагын киеп җибәрдек. Аякта безнең кроссовка. Сез бу образга шулай ук тупас ботинкадагын кия аласыз. Бу образда сез дуслар белән күрешергә, кино һәм театрларга бара аласыз. Дуслар, biz хәзер 3нче образыбызны карап китәбез. Мәрьям, бу безнең соңгы образ һәм бу образ безнең башка образларга караганда күпкә аерыла. Ул безнең шундый трендовый һәм шундый ачык булып килеп чыкты. Һәм бу образ Мәрьямнең ичке дөньясын ачып бирә. Ул аның холкын күрсәтә. Мәрьямнең яраткан персонажы Муана һәм ул бу образда үзенең яраткан персонажына охшаган. Мәрьям, әйт әле, сиңа кайсы образлар охшады? Миңа бүтән образлар ошады. Бүтәнесен кияр идем. Рәхмәт сезгә бик зур. Мәрьям, безгә синең белән эшләү тоже бик нык ошады. Синең үзеңә бик зур рәхмәт. Безнең чыгарылыш ахырына якынлашты. Бу видеода кулланган милли брендларны сез видео тасвирламасында таба аласыз. Кирәсе очрашуларга кадәр дуслар. Сау булыгыз. Пока-пока. Пока-пока.